Менә чечен туе. Карагыз әле, бер кызык момент бар менә монда. Хәзер килен нәрсә эшли? Менә килен төшә. Менә ишектән кергәндә киленгә испытание ясаганнар. Себерке аркылыга ята, алып куйды. Шушында икереп китә. Вот. Безнең татарда да бар бит бу нәрсә. Аркылыны буйга салмый торган хайван диләр. Менә ачуланып әйтәләр. Теге кешегә керә дә, көрәкме шунда ята, берәр нәрсә ятамы? Атлап узып китә, кияүләр, киленнәр. Шуны алып куймый буйга, өстеннән таптап китсә китә. Мәнсез диләр, менә мәнне үрәтәләр монда. Вот бездә бу забытый традиция, бездә бу элекке бары әйтәләр иде, менә аркылыны буйга салмый. Аркылыга ята торган себеркене атлап кереп китмәде, алып куйды. Кырыйдан внимательный күрсәтә. Обязательно менә шушыны карарга кирәк. Кияүләр, киленнәр. Бөтенебез дә без кияүләр инде, бөтенебез дә киленнәр. Вот, бөтенебезгә дә касается.